Тарихы ерак гасырларга тоташкан шахмат уйыны бүгенге компьютер, гаджетлар дөньясында да популярлыгын югалтмый. Әлеге уйынның иң төп әһәмияте кешенең интеллектуаль сәләтен үстерергә ярдәм итү. Һәм бүгенге татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифәнең чираттагысы да халыкара дәрәҗәдәге шахмат, шашка остасы, 3 тапкыр СССР чемпионы, СССРның атказанган тренеры, татар телендә шахмат уйыны турында беренче китап авторы Рәшит Нәҗметдинов турында. Аның тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Без шахмат өлкәсендә дан казанган милләттәшләребез һәм якташларыбыз белән горурланабыз. Алисә Галләмова, Артур Юсупов, Гата Камскина бөтен дөнья белә. Ә шулай да әлеге рәттә иң беренче булып спортчы, тренер, шахмат буенча халыкара оста Рәшит Һибәт улы, тутырып әйтсәк, Һибәтулла улы Нәҗметдинов тора. 5 яше тулар-тулмас та Рәшит дөм ятим кала. Башта Краснайдагы туганнарында яши, аннары Казандагы ятимнәр йортында һәм абыйсы гаиләсендә тәрбияләнә. Шахмат белән 10 яшендә кызыксына башлый һәм 1 ел узуга пионерлар арасында шәһәр турнирын ота. Рәшит Нәҗметдинов 15 яшендә Идел һәм Кама буе беренчелегендә җиңеп РСФСР һәм СССР беренчелегенә эләгә. Илнең шахмат шашка буенча төп басмасы аңа Казан вундеркинды дигән мәкалә багышлый. Ниһаять 1930 елда Рәшит Нәҗметдинов татарлар арасыннан беренче булып шахмат буенча Казан шәһәре чемпионы исемен алуга ирешә. 1940 елда педагогика институтының физика-математика факультетін тәмамлаганнан соң Байкал аръягында политрук булып хезмәт итә. 1945 елда аны Берлинга күчерәләр. Шунда ул Совет Америка шахмат матчында катнаша. Демобилизацияләнеп, Казанга кайтканнан һәм Спартак спорт җәмгыятенә профессиональ тренер булып урнашканнан соң 33 яшенә җиткәч кенә Рәшит Нәҗметдинов үзен спортка тулаем багышлау мөмкинлеге ала. Моның нәтиҗәләре дә тиз күренә. 1949 елда ул шашка буенча, тагын 1 елдан шахмат буенча СССРның спорт остасы. Рәшит Нәҗметдинов СССРның спорт остасы дәрәҗәсенә ирешкән беренче татар шахматчы. Һәм бүгенге көндә дә илебездә шахмат буенча да, шашка буенча да спорт остасы исемен йөртүче бердән-бер кеше. 50-60 еллар шахмат остасы Нәҗметдинов өчен иң нәтиҗәле чор. Ул шәхси беренчелектә 5 тапкыр РСФСР, 1 тапкыр СССР чемпионы. СССРның җыелма командасы составында СССР халыклары спартакиадалары чемпионы була. Бухареста, Варнада һәм башка шәһәрләрдә уздырылган халыкара турнирларда призлы урыннар яулап, халыкара спорт остасы исемен яулый. Рәшит Һибәт улы 1 юлы берничә көндәшкә каршы уйнау сеансларына, өлкәннәр һәм балалар өчен шахмат уйыны турындагы лекцияләргә, өметле яшьләр белән эшләүгә зур игътибар бирә. Ул Казанның яшь шахматчылары арасыннан күп кенә спорт осталары әзерләп калдыра. Аның вафатыннан соң озак кына вакыт җирле шахматчылардан берәү дә бу исемгә ирешә алмый. Бала вакытында рус телен начар белүе һәм татар телендәге шахмат әдәбияты булмау аркасында күп кыенлык күргән шахматчы 1953 елда язучы Гази Кашшаф белән берлектә татар телендә шахмат уйыны дәреслеге, 1960 елда үзенең сайланма партияләре җыентыгын әзерләп чыгара. Соңрак 2 китапта күп тиражлар белән рус һәм татар телләрендә кабатлап басыла. Белокопытов, Дамскийларның Рәшит Нәҗметдиновның үзенә багышланган китаплары бар. 2000 елда АКШта Алекс Пишкинның Супер Неж шахмат ассасины китабы басылып чыга. Тормышны бар булганынча яратучы кеше буларак, аңа үзен кырыс дисциплина кысаларында тоту хас булмый. Тормыштагы кебек үк шахматта да ул салкын исәпне түгел, хис, эмоция, комбинацияләр матурлыгын өстен куя. Шуңа күрә турнирларда күбрәк беренче урын өчен түгел, матур партия өчен бүләкләнә. Аны дөньяда хәзердә шахмат художнигы дип атыйлар. Рәшит Һибәт улы Нәҗметдинов 1974 елның 3 июнендә Казанда вафат була.
Арча зиратында җирләнә. Оештыру өчен үзе күп көч куйган Республика балалар, яшүсмерләр шахмат мәктәбенә аның исеме бирелә. Казанда ел сайын Нәҗметдинов исемендәге бөтен Россия турниры уздырыла. Бауман урамындагы ул яшәгән йортка мемориаль такта куела.